Былай авыррак. Әкренрәк. Былай уйнала гади версия. Былай авыррак уйнала. Ne гади версия adam. Devamı. İstibар итегез бармакларын дөрес басырга кирәк. Менә былай җиңел, былай авыррак. Былай башкача караганда, тиз уйнаганда ул бик матур ишетелә. Тиз иттереп басып уйнау. Менә моны мәсәлән. Менә. Була аккордлар кушарга, ләкин мин үзем бик белеп бетермим. Менә шулайрак.
Ta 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 Boşta tizuyna kursetem. O koyunlar olsun, o Бұлау ауыр айтырған, міне бұлай. Аккорд шулук, куша бірні үске. Аккорд шулук. Мында да шулай. Мында ең ақырғысы. Şanti bilen basarız. Her barsın da buraya.